Uялма сәхнәдә матур иттереп кенә күрсәтегез, ничек сез әзерләндегез, бөтенесе әйбәт кенә була. Куркмагыз сценадан. 3-нче тапкыр узучы әлеге фестивальне оештыручыларның берсе Гөлназ гала концерт башланыр алдыннан әнә шулай катнашучыларга соңгы киңәшләрен бирә, сәхнәдә үз-үзеңне тоту кагыйдәләре белән таныштыра. Безнең конкурсыбыз набирает обороты, и икенче елга Алла берсә, он будет уже региональный. 300 бала катнашты, но бүген безнең в связи с шундый эпидситуация белән безнең 150 бала катнаша. Иҗат бәйгесендә катнашырга Пенза өлкәсенең татарлар күмәкләп яши торган һәр районнан да коллективлар килгән. Городище районы Урта Әләзән авылы Россиянең иң зур татар авылы. Биредә 2 мәктәп, берсендә 850 бала укыса, икенчесендә 530 бала белем ала. 2 мәктәптә дә уку белән бергә үзешчән сәнгатькә дә зур игътибар бирелә. Бүген алар 2 номинациядә чыгыш ясыйлар. Biz barcha folklorni әбиләрдән, әби бабайларыбыздан мен үзем дә бик яратып уйнар идем мәктәп вакытларымда. Ансамбльда участвовать идем. Хәзер инде балаларны оештырдым, мен генә түгел, анда без эшлибез татар теле укытучысы белән. Чыннан да Пенза ягы җирле татар фольклорына бай төбәкләрнең берсе. Аларны авыллардан җыеп зур сәхнәгә чыгаралар, китаплар бастыралар. Актив җәмәгать эшлеклесе Рәшит Алюшев бүген әнә шул эш белән мәшгуль. Каждый областьта индивидуальный азрак бар какая-то изюминка, да. Без считаем, что бездә Пензаныкі азрак матурырак. Балалар өчен уздырылучы Тургай фестивале Пенза өлкәсендә яңа проектларның берсе. Аңа нигез салучы Дания Рамазанов белдергәнчә, әби бабаларыбыздан калган шул кадәрле киң катлам рухи байлыкның тамчысын да югалтырга ярамый. Тургай ул җәйге бик матур кош. Кайсы җырлый, сайрый. И безнең балаларыбыз да Тургай сыман матурлар, җырлыйлар, бииләр. Театр уйныйлар. Шандыландар качан бездә бар, татарлык бер качан да югалмый. Бер качан татар югалмас, татар булыр, бар, булыр да. Аллага шөкер алар онытмыйлар ана ата телене, укыйлар школларда, без укытабыз бездә автономиядә. Сайлап алу турларында җиңеп чыгып, бүген Пенза шәһәренең мәртәбәле сәхнәсендә чыгыш ясау һәр авыл баласы өчен беренчедән истәлекле булса, икенчедән бик нык җаваплы да бит. Без волнуемся, без хотим җиңәргә бүгенге конкурста. Без беренче тапкыр гына киләбез бу конкурска илдә. Без каждый ел йөрибез Пензага. Яхшы мисла җиңәбез. Җиңәсендә җан күтәрелә. Җан күтәрелә. Юра барада анам үзем рәнәм. Каян? Үдән или школдарынам. Әйткәнебезчә, быелгы Тургай конкурсы беренче тапкыр төбәк ара форматта уза. Якындагы тирә күрше төбәкләрдән дә килүчеләр бар. Без положениене укыдык, заявканы җибәрдек. Отборочный турларны уздырырга узгач инде безне чакырдылар менә бүгенге чарага, бүгенге гала концертка. Алга китеп булса да әйтик, Самардан Әлмира Сәитова Сөмбикә җырын башкарып үз номинациясендә Гран-прига лаек булды. Гомумән Тургай фестивалендә катнашучылар төрле жанрдагы 7 номинациядә чыгыш ясады. Һәр номинациянең үз лауреатлары, дипломатлары һәм үз гран-при иясе булды. Шуңа күрә дә бу бәйгедән бер генә катнашучы да бүләксез китмәде. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.